Исәнләрмесез, саулармысыз, хөрмәтле тамашачылар. Әйтүченең иң тәмле сәхифәсе килеп җитте. Әнкәй табыны дип атала. Һәм әни белән килешкәнчә, ул миңа рөхсәт итте бу тапшыруда күрсәтергә аннан калада Татарстанның иң уңган булган хуҗабикәләрен. Бүген без әзерлибез менә шушындый хикмәтле коймак. Ләкин ул гадәти коймак түгел, мич коймагы. Хәзер аны пешерү сиренә төшендерәчәк минем якын дустым, сезнең яраткан блогерыгыз, Ватан Татарстан газетасы журналисты Гөлгенә Шихапова. Гөлгенә, рәхмәт бирегә. Мин сезне шундый көчле алкышлар белән каршы алам. Гөлгенә, чыннан да бу бик хикмәтле коймак. Ни өчен ул мич коймагы дип атала? Мич коймагына ошап тора бит инде, шәһәрдә дә. Мин менә мичтә пешкән коймакны күргән кеше түгел, шуңа күрә мин әйтә алмыйм бу кайсы ни яшаган коймак. Гадәттә мич коймагы шушылай пешә инде, теге мич алдына куясың да табаң белән пешә. Монда шәһәрдә, шәһәр өендә мичебез булмагач, җаен таптык, аны инде күп кеше пешерә. Духовканың гриль режимына куеп, пошта табада газ өстендә табада аскы ягын пешереп алырга кирәк. Аны сөйләмичә торык, анысы сер булсын әйме Гөлгенә. Менә шәһәр шартларында мичне ничек табарга мөмкин булуын хәзер Гөлгенә белән тәфсилләп күрсәтәчәкбез. Бу юлы Ватан Татарстан газетасы журналисты, блогер Гөлгенә Шихапова рецепты буенча мич коймагы әзерлибез. Менә ниләр кирәк була. 1 стакан җылы сөт, 1 стакан җылы су, 2 йомырка, 2 калак майонез, коры чүпрә 11 грамм, 2 калак шикәр комы, тоз 1 калак чамасы һәм он чамалап салабыз. Шулай итеп башлыйбыз. Су, сөт, йомырка, майонез, шикәр комы, тоз һәм чүпрәне бергә кушып салабыз. Барысын бергә яхшылап болгатабыз. Онны иләктән әзәзләп кенә салабыз һәм камырны куе сметана хәленә җиткәнче тугылыйбыз. Гөлгенә, менә без пешерә торган мич коймагы ни өчен мич дип атала? Без бит инде мичтә пешермәячәкбез моны. Бу инде теге мич коймагына ошаган, шуңа күрә мич коймагы дибез инде. Монда шәһәрдә бит авыл мичләре юк, авылда да авыл мичләре юк бит әле. Сүттереп бетергән халык. Менә шул духовканың гриль функциясе ярдәм итә. Булачакка кайта кешеләрне хисләндерә. Менә шул бер ашап караган кеше бу коймакны да сорап тора миннән. Мин аны хәтта пешереп тә бирәм. Хәзер инде үземә ияртеп, кая ашка чакыралар, шунда коймакта алып бара башладым. Тәге что коймак ашты дигән кеше ашка чакырсын. Менә шушы камыр әзер, менә шушындый. Куелыкта булды. Камырны чүпрәк белән каплап, 20 минут чамасы кабарганын көтәбез. Камыр күпереп чыккач, аш чүмече белән алып, табага җәеп салабыз. Тәмле булсынга Гөлгенә коймакны ат яки каз маенда кыздыра. Мин бит инде күптәннән көнбагыш майлары кулланмыйм. Менә шушындый оливковыйны кулланам. Я авокадоны, я оливковый кулланам. Менә экзотическийларын кулланасың. Менә нидән коймак өчен каз коймагы дип ашыйлар инде аны каз мае салса. Коймак өчен аның шундый май булуы кирәк. Монда инде тешәм, әнә шулай үземчә генә салган булам. Коймакның бер ягын газ өстендә төбе кызарганчы 3-4 минут чамасы тотабыз. Аннан соң табаны духовкага күчереп, коймакны гриль режимында әзерлибез. Духовканы алдан җылытып куясы. Духовкада 6-7 минут тотканнан соң табаны чыгарып, коймакны майлыйбыз. Пешергән ризыкларыгыз тел йотарлык тәмле булсын. Җитез генә килеп җиттек тапшыруның финалына. Дөрестән дә шул кадәр кызык, хикмәтле чарасын уйлап тапкансың Гөлгенә. Менә шәһәр шартларында мич коймагын шулай әзерләүне кем әйтеп бу рецептны менә шулай эшләп була дип? Бер ягын менә газ өстендә, икенчесен духовкада. Мин аны үземнең хәзер бик якын дустым инде, атаклы блогер Тәнзилә ападан күргән идем. Шулай пешергәнен ул тәфсилләп, аңлата пешерәдер ди. Туктады, мин дә пешереп карыйм дип пешердем дә. Әмма мин Тәнзилә апача пешермим аны. Минем рецептым башкарак. Үземә теге пешерә, кешедән карамыйча, гадәти камыр коймага куеп, үземчә шулай итеп пешерәм. Нишләбез инде? Бәя бирер вакыт җиткәндер. Әйдә, син дә кабып кара, мин дә кабып карыйм. Шундый йомшак. Ул шуны булырга тиеш, әйме? Дигән, булай бераз бармак белән тидереп аласың, ул нитә башлый.
Болай бата дип әйтиммесең. Ботырга тиеш, тәмле Шуны булырга кызык, тиеш. шул җиңел мамык шикелле генә. Нык тәмле. Беләсең, менә бу яктан карыйсың, минем әни оладушки пешерә иде, әйме? Менә бу дөрестән дә газ үстендәгесе менә шушы бит, не пешкән рәвеше. Ә бу нидә духовкада. Гриль шундый. Бу дөрестән дә мамык шикелле авызга капканда, мин бай мамык ашаучы кеше түгел инде үзем. Ләкин менә шу күзәл алмаенча мамык шундыйдыр, йомшактыр, күпереп тора шикелле. Телем дә күрмәкләнә мондый тәмле коймакны авызга капкач. Син барны да гөлгенә заказга пешерәсеңме? Сораучы булганда пешереп бирәм. Әйтәм бит инде минем теге камыр гына пешереп утырсам, журналистик эшем кала, шуңа күрә бик якын кешеләремә, кунакларга барганда пешереп алып барам. Ашыйсым килә дигән кешеләргә, авырлы кешеләргә, ерактан кайткан дусларыма, менә мин бер дустымны көтәм, Австралиядән кайткан дустым, бергә укыган дустым. Менә аны инде мин һәрвакыт бәлеш һәм коймагым белән каршы алам. Гаиләдә синең шушы мич коймагыңны иң яраткан кеше кем ул? Бөтенесе яраталар. Гомумән Яратып кына карамасыннар дигән, әйме? Гаиләдә нәрсә пешерсәм дә яратып башлар. Бик балалар да иремдә ризыкка талымнап тормый, рәхмәтле. Шулай итеп, Гөлгенә вакыт табып һәм теләк белдергәнең өчен бик зур рәхмәт шушы тапшыруда катнашканга. Әгәр дә хөрмәтле тамашачылар сорауларыгыз бар икән, мич коймагын пешерү буенча башка төрле, менә Гөлгенә Ватан Татарстанда социаль өлкәне алып бара. Менә күңелегезне бушатасыгыз килсә дә, әйме, аңа мөрәҗәгать итә аласыз. Социаль челтәрләрдә дә бар, Ватан Татарстанның үзенә дә. Пешереп тә күрсәтәләм. Мастер-класс үткәрәсеңме әллә? Кирәк икән, пешереп тә күрсәтеп бирәм. Мин теге акчага үткәрмим мин аны, бөтенләй бер акчага кырылмаган. Килеп чыкмый икән, рәхәтләнеп бер ял көне кунакка килегез. Менә шулай, менә бөтен Татарстанга килә башласа син Гөлгенә. Нигә әйттем дип бүкенерсең әле? Пешерәм диюче сүз булыр. Шулай итеп безнең белән булганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Пешергән ашларыгыз, коймакларыгыз тәмле булсын дигән теләктә калып сау булашабыз. Сау булыгыз.